60 ел элек Урта Терешка авылында гаиләбез күгендә бердән 2 йылдыз кабынды. Безнең өчен бик кадерле булган игезәк сеңелләребез якты дөньяга аваз салды. Бүген юбилейлары уңаеннан без аларга котлаулар юллыйбыз. Беренчеләрдән булып экраннар алдына Суфия Вилдан кызы Хабибуллинаны чакырып алабыз. Дип башлаганнар үз котлау сәламнәрен бер туган апасы Нәфисә, Суфия, энесе Фәрид гаиләләре белән, тормыш иптәше Илһам, уллары Ристәм гаиләсе белән, Ринат, Яңа Терешкадан сеңлесе Руфия һәм Хания гаиләләре белән. Сөекле кешебезнең балачак елларыннан башлап китик. Бик гүзәл, сагынып искә алып сөйләрлек вакыйгаларга бай булды бу чаклар. Матур табигать кочагында урнашкан Урта Терешка авылында күркәм балачак күреп, тату һәм бәхетле гаиләдә үсеп, мәктәпне тәмамлады. Үз теләге белән Ульяновск шәһәрендә фармацевтика тармагында һөнәри белем эзләштерде. Кулына дипломын алган яшь белгечне юллама буенча Чапаевскийга эшкә җибәрделәр. Хезмәт юлын башлап җибәреп, 3 ел намуслы килеш эшләп, ул тормыш юлында булачак тормыш иптәшен очратып, кияүгә чыкты. Бик матур гаилә буларак, Сызрань шәһәренә күченеп кайттылар. Якты дөньяга 2 улларын китереп, бүгенге көндә бик матур булган оныклар күрү бәхетенә дә ирештеләр инде алар. Тормыш иптәше белән бер-берсенә бик туры килгән парлар. Хәзер дә алар тик тормыйлар. Кил каядыр сәяхәт ясап, ниндидер чараларда катнашып, матур күңел ачып яшиләр. Без аларга бик сокланабыз да, горурланып та яшибез. Кадерле сеңелебез һәм апабыз. Рөхсәт ит сине матур юбилеең белән котларга. Син безнең өчен җирдәге йолдыз кебек. Йөзең һәр чак нурлы, ягымлы, мөлаем. Без туганнарың өчен җаныңны да кызганмыйсың. Һәр чак ярдәм кулыңны сузып, кадерләп, төпле киңәшләреңне биреп яшисең. Сине күреп бер сөйләшсәң, дөньялар яктыра, җаннар канатлана. Мул сыйлы истәлләреңә, күпереп пешкән камыр ризыкларыңа, хуш исле чәйләреңә, сихәтле киңәшләреңне, тәмле сүзләреңне кушып биргәнгәме, өең тагы да ямьлерәк күренә. Һәр чак безнең өчен борчылып, хәлләр белешеп торасың, яратып эндәшәсең. Җан җылыңны безгә бүләк итүче туган булу өстенә тырыш, сабыр, мәрхәмәтле ана да, гаилә учагыңны җылытып торучы кояш кебек син. Киләчәктә дә шундый сөйкемле, кеше күңелле, җылы куллы, йомшак телле, туган җанлыклы булып кал. Балаларыңның, оныкларыңның уңышларына куанып яшәргә, бәхетле гомер кичерергә язсын сиңа. Гомер йомгакларын бергә сүтик, шатлык куанышларын уртак итик сөеклебез. Елның иң матур чагында сентябрьдә тугансың. Әткәң-әнкәң бәхетенә чәчкә булып кунгансың. Бу шатлыктан фәрештәләр берсен-берсе кышканнар, аланнарга, болыннарга күбәләкләр ышканнар. Язлар килсә җәйләр булган, көзләр килсә кыш булган. Синең дөньяга килүең бик кирәкле эш булган. Гүзәллекнең үзе булып тугансың син җиргә. Сөеп һәм сөелеп яшә, кайгы күрмә бердә. Килмәсен сиңа кайгылар, тимәсен сиңа чирләр. Һәр чак бул шундый акыллы, һәр чак бул шундый чибәр. Юлдаш булып сиңа иң элек янәшәңдә барсын изгелек. Йөзләреңә чыккан бәхетең була күрсен бер үк гомерлек. Хөрмәтле Суфия Вилдановна, матур юбилеегыз котлы булсын. Сезгә дип якыннарыгыз юллаган күркәм җырны тыңларга көтеп калабыз. Чакта күңел биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем,
өшірә ул тауларыны. Сен янымда булган чакта сизенәмен сынавларыны. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйганы күңел